Футбол буенча мондый масштабтагы уеннар Мөсимдә беренче тапкыр үткәрелде. Ярышларда республиканың төрле районнарыннан 13 команда катнашты. Турнир киеренке төстә узды һәм барлык командаларда югары әзерлек дәрәҗәсен күрсәтте. Бүгенге көндә безнең спорт школада инде 14-15 ел егетләр арасында мини-футбол первенство республика ярышлары бар, зональный этап. Без инде бу соңгы елларда, соңгы вакытларда инде бөтен республика ярышларын Мөслимгә тартуны телибез инде балаларның развитиесенә, күрәләр башка районнарның ничә миллионнан шулар белән алга барырга дип шундый максатлар куябыз инде. Без Азнакай районыннан килдек. Бу соревнованиедә беренче ел гына катнашмыйбыз. Самый главный опыт җиргә килдек инде. Һәм мөмкинлекләр күп, балалар яратып уйный футболны. 150-гә якын спортчыны, җанатарларны җыйган әлеге турнирда яшь футболчылар тупны үзләштерү осталыгын гына түгел, команда рухын, җиңүгә омтылышны һәм сүнмәс спорт дәртендә күрсәтте. Ярыш нәтиҗәләре буенча беренче урынны Әлмәт шәһәренең Авангард командасы яулады. Алар бик яхшы команда уены һәм индивидуаль осталык күрсәттеләр. Финалда алар Әлмәт командасын җиңде. Мөсимнең Мирас командасы уенда 4-нче урынны яулады. В данных соревнованиях принимаем участие ежегодно. На данном этапе соревнований у нас одна команда в составе 10 человек. Меня 10 яшь, мин Актаныштан килдем, җиңнәргә килдек, уеннар матур булсын. Мне 9 лет, я хожу на футбол с 2 лет, занимаюсь уже 7 лет футболом. Мой клуб лидер, я хочу стать профессиональным футболистом. Бу турнир үсеш һәм камилләшү өчен стимул булсын, ә футболга мәхәббәт аларны гомер буе озата барсын иде диде уенны оештыручылар. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.